Bir ел элек бу вакытта татар теле өчен көрәш иде. Урамда флешмоблар узды, төрле мөрәҗәгатьләр кабул ителде, студентлар дәүләт советы каршында әлифбалар таратты. Бу хәрәкәт эшендә сез дә бик актив катнаштыгыз. Татар теле өчен көрәш нәрсә белән тәмамлаган без беләбез. Мәктәптә хәзер татар теле ихтыярига калдырылды. Менә шушы bir ел эчендә сезнең тормышыгызда нинди үзгәрешләр булды? Нәрсәләр сез кичердегез bir ел эчендә? Мин татар теле укытучысы буларак бу чынлап та үзгәрешләрнең эчендә калдым. Әлбәттә инде беренче чиратта безнең күп кенә укытучыларыбыз башка фәннәрне укытуга күчтеләр. Һәм мин үзем дә, мәсәлән, татар теле укыткан җирдән рус теле укытуга күчтем. Чөнки безнең һәрберебезнең артында гаиләбез бар. Һәм әлбәттә инде беренчедән безгә ул психологик яктан авыр булды. Материал ягына аның бәлки игътибар да итмәс идек, әмма шул психологик яктан синең туган телеңнән, синең татар теленнән башлаткан балаларга рус теле укытырга керү, ул минем өчен бик авыр булды. Сездә ниндидер татар теле өчен көрәшне дәвам иттерү теләге бар. Җәмгыятьтә үзегезнең туганнарыгыз арасында, халык арасында татар теленә мөнәсәбәт үзгәрдеме? Аларның шушы көрәш артка чигенү начар тәэсир иттеме, яисә киресенчә ниндидер дәрт өстәдеме? Мин шәхсән үзем Путин вакытында үскән кеше. Мин, мәсәлән, 90-нчы елгы милли үзаң күтәрелү вакытларын әлбәттә күрсәм дә истә түгел, мин аңламый белмим, чөнки мин ул вакытта кечкенә идем. Һәм әлбәттә менә бүгенге депутатларның бер өлеше ул вакытта ниндидер милли идея белән янгандарын мин күрмәдем. То есть, мәсәлән, ул андай әйберләрне күргән кешеләр өчен әлбәттә ул бик зур кайгы диммесең инде. Әлбәттә, аңлыйм, аларның иллюзиялары тулысынча беткән инде. Алар булай да елдан-ел сүрелеп бара иде. Инде бу соңгы ел булды, алар өчен менә бу өметләр шелпәрәмә килде, миңа калса. Әз генә яшьрәкләр өчен бәлки аларның иллюзиялары да булмагандыр. Монда миңа калса бер үзгәреш булды. Гомумән, элек бу тема турында уйламаган кешеләр әз генә уйлама башлады. Эшләребезнең нәтиҗәсе юк диярлек. Чөнки безнең төп максатыбыз татар телен дәүләт теле буларак бөтен мәктәпләрдә укытылуын калдыру. Без бу максатка килә алмадык. Узган елда бик күп үпкә булды. Татар теле өчен көрәш ниндидер иҗтимагый оешмаларга калды. Студентлар җилкәсенә төште. Төп югалтучы булган укытучылар бу хәрәкәттән читтә торды. Нинди сәбәпләр белән аңлатып була аларның бу протестка, бу каршылыкка чыкмаулары? Мин әйтер идем, бу очракта безнең бөтен укытучыларыбыз да бу юнәлештә эндәшмичә калмадылар. Инде күпчелеге битарафлыкта түгел инде ул каршы чыкмаган очракта да күпчелегенең һәрберсенең үзенең сәбәбе бар беренчедән. Мин сөйләшкән укытучылар, мәсәлән, аларның күпчелеге бу көрәшнең ахырының нәтиҗәсе булмас дип уйлыйлар. Аның бездән тормый бу мәсьәләләрне хәл итү. Безнең өчен барысы да хәл ителгән инде, миңа җавап бирделәр. Әлбәттә, алар менә бу безнең булган хәрәкәтләрне күреп, син дөрес эшлисең, син молодец дип әйтәләр иде үзләре дә миңа бу очракта. Ләкин инде менә шундый очрашуларга чакырган вакытта кызганыч, татар теле укытучылары бик аз килә иде. Мин әйтә алмыйм, укытучылар битараф дип. Бу бәлки аларның ничектер бәйле булуыннан тора торгандыр. Мин үзем дә әйтмәс идем, мәсәлән, мин шул хәтле көрәшәм дип, мин аны көрәш дип тә әйтмәс идем. Бу бары тик үз хокукларыңны яклау. Мин күп күрәм, яшьләр арасында да һәрберсе үз казанында кайный. Ләкин халык арасында бердәмлек юк. Менә шушы бердәмлек булмаганга күрә, бәлки без шундый көнгә төшкәнбездер. Индәшәбез, индәшкән килгән чакырган җиргә килүче кеше аз була, мәсәлән. Бүген төп сорау ул мәктәпләрдә туган тел итеп татар телен сайлап тору, сайлауга өндәү. Biz Azadlık Radyosu'nda Башкортостандагы иҗтимагый хәрәкәт вәкилләре белән сөйләштек. Һәм анда бик гади схема уйлап тапканнар. Иҗтимагый хәрәкәт
башкорт курултайы белән берлектә гади бер төркем, педагог, психолог, ниндидер танылган җырчы, ниндидер бер курултай вәкиле һәрбер мәктәпкә йөриләр һәм ата-аналар белән җыеннар уздыралар һәм аңлаталар башкорт теленең сайлауның өстенлекләре, ни өчен башкорт телен сайларга кирәк икән. Татарстанда иң төп проблема Казан һәм Чаллы. Менә бу схема нигезендә ни өчен Татарстан эшли алмый, ни өчен сез мәктәпләргә үтеп керә алмыйсыз? Менә бу эшчәнлекне җәелдерүгә нәрсә комаучалый? Татарстан белән Башкортстанны чагыштырсак, безнең милли үзәң бик төрле дәрәҗәләрдә. Миңа калса, мин белгәнемчә инде, Башкортстанда милли үзаңны үстерү өстеннән эшлиләр. Аларның милли идеялары бар. Бездә андай бер юк. Бездә, русча әйтсәң, толерантность. Толерантность ул бәсен ничек ул, әгәр дә син үзенең татар икәнен турында бик ассызлап әйтмәү. Ул татар теле, татар гореф-гадәтләре беренде Сабантуй кырында кала, аннан чыгарга тиеш түгел. Әмма безнең шундай ул толерантность шулай була. Әгәр без аларның турында күбрәк сөйли башлабыз икән, ачыграк сөйли башлабыз икән, бу уже бу милләтчелек була, национализм була. Һәм ул безнең республикада ул тискәре рәвештә бәяләнә. Шуңа күрә безнең бу якта эшләү безгә бик авыр. Шул ук без татар мәктәбенә килсәк тә, менә шундый ниндидер җыелыш үткәрсәк тә, исегездә инде бер ел элек ул җыелышлар ничек үтте безнең мәктәпләрдә. Хәтта татар мәктәпләрендә дә татар ата-аналары, татар теле, татар исемле әтиәниләр кычкырдылар, юк, безгә кирәкми диделәр. Татар теле укытучылар да алай әйттеләр, әтиәниләр дә шулай әйтте. Шипши авылдан татарча шипшиста сөйләшә торган кешеләр дә шулай әйттеләр. Аллага шөкер, татар телен бетерделәр дип. Һәм бездә андый проблема бар. Бу миңа калса иң зур проблема. Бәлки шул түрәләр дә, авызын юмып торган түрәләр дә, бәлки алар бер нәрсә эшләрләр, бәлки шу 90 елдагы үзенең каһарманлыкларын искә төшерерләр, әгәр дә кешедән ниндидер ярдәм дә түгел, ниндидер дөрес эшлисез дигән сүз ишетсәләр. Мәсәлән, минем балам татар төркемендә йөри, балалар бакчасында. Шул 25 кеше бит инде. 25 кешенең берсе дә, мәсәлән, мин чакырган чараларга килмәде. Алар бик балаларыбызны татарча белсен дип әйтәләр, әмма шул вакытта рус теленә өйрәнәләр, чөнки куркалар, рус телен белми калырлар дип. Һәм шул вакытта ниндидер өстәмә әйберләр, мәсәлән, шул татарча алып барган түгәрәкләргә түләүле рәвештә алып бару алар өчен ул кирәксез нәрсә. Безнең Татарстан мәгариф министрлыгына мәктәпләргә керик, татар ата-аналары берләшмәсе исеменнән җыеннар уздырыйк дигән тәкъдим булдымы һәм нинди реакция иде министрлыктан? Бер момент бар. Менә мәктәпләр муниципаль уку йортлары дип саналалар хәзерге көндә, мәгариф ул дәүләт, мәгариф министрлыгы ул дәүләт учреждениесе, шулай бит. Һәм менә бу очракта без мөрәҗәгать итәргә тиеш турыдан-туры урындагы муниципаль башкарма җитәкчеләренә. Һәм әлбәттә инде без моны хәзер аңлагач инде без әлбәттә инде бөтен әйберне белеп бетермибез. Шуңа күрә без уйладык инде алга таба шушы юнәлештә башкарма комитетларның җитәкчеләре белән урыннарга чыгып, һәрбер районның аларга хатлар язып, алар белән сөйләшеп, бу юнәлештә эшләргә булабыз инде. Татарстан районнары буенча ниндидер бүлекчәләр бармы, активистлар бармы? Бу юнәлештә эшчәнлек көрәш алып барырга теләүчеләр бармы? Элемтәдә торасызмы? Яисә бу бары тик Казанда гына ниндидер эшчәнлек барамы? Безнең бит инде хәзерге көндә менә төп максат менә шушы ата-аналар шелтәрен булдыру. Һәрбер Казан шәһәрендә генә түгел, һәрбер шәһәрдә, һәрбер районда ата-аналарның шушындай актив ата-аналарны барлап, аларны димәк алар белән Казан ашамы, башка шәһәрләр ашамы бергәләп эшләү. Шушы максаттан без менә 18 ноябрь көнне үткәрәбез ата-аналар өчен конференция, ул IT парк бинасында узачак. Һәм менә бу конференцияга без төрле шәһәрләрдән ата-аналарны, актив ата-аналарны барладык. Аларны җыябыз. Менә хәзер безнең инде
айрыша Бөгелмә, Әлмәт якларынан чакырасыбыз килә, чөнки ул якта безнең менә мин беләм татар теле укытылмаган мәктәпләр бар, факультатив дәрәҗәсенә калган мәктәпләр бар. Иншалла шәһәреннән киләбез диделәр бик күп кешеләр инде. Әлбәттә, менә шушы төп максат ата-аналар челтәрен булдыру. Ничек уйлыйсыз, хакимият бүген татар теленең дәрәҗәсен күтәрер өчен мәктәпләрдә гади ата-аналар балаларын татар телен сайлап торыр өчен нәрсәләр эшләргә кирәк, нәрсәләр эшләргә тиеш хакимият, дәүләт сезнең фикеренчә? Милли үзаңын күтәрү ул сәясәт, ул сәяси программа булырга тиеш. Ул безнең шикелле әтиләрнең мәктәптән икенче мәктәпкә йөрү ул әлбәттә нидер нәҗәсен бирәчәк. Шушы без барып җиткән мәктәпләрдә бәлки шул 100 баланың 5-сенә барып җитербез. Әмма мондый эш ул аерым энтузиастлар эше түгел, ул сәяси эш. Яхшы мәктәп. Миңа калса, монда татар теленең дәрәҗәсен күтәрә торган, яхшы коралландырган, шундый полилингваль, бик шундый яхшы дәрәҗә, инглиз теленең яхшы дәрәҗәсе булган мәктәп. Мәсәлән, шул ук Кембридж, Оксфорд программалары буенча укытыла торган без мәктәпләр бар. Әгәр дә анда шу татар теле, төрек теле, инглиз теле дәрәҗәдәрәк укытылып, нидер төгәл фәннәргә басым ясый торган яхшы гына мәктәп булса, бөтен кеше анда омтылыр. Бәлки әтәнисе уйлар, ярар инде татар теле укыталар, әмма мәктәбе яхшы дип, шунда барырлар. Ул мәктәпләрнең һәрбер районда булуы мөһим. Инде кимендә анда метро белән барып җитәргә булса, барып җитәрлек булса яхшы булыр. Чөнки аңлыйсыз инде, бик яхшы мәктәп булса да, бик анда юлга 1 сәгать юл булса, әтәнләр үләчәк инде ярар начар мәктәпкә барыйк, әмма ютубында булсын дип инде. Һәм 18 ноябрь бу ата-аналарның бер зур конференциясе уза, нәрсәләр булачак һәм аның нәтиҗәләре нинди, нәрсә өмет итәсез бу конференциядан? Ниндидер күтәрелеш, ниндидер мәсьәләләр каралыр һәм аларның шешелеше булыр дип өметләнәсезме? Безнең төп максат, Ксения ханым әйткәнчә, ата-аналар челтәрен булдыру. Безгә чынлап та кешеләргә ярдәм кирәк. Biz шул этапка барып җитәбез икән, шул мәктәпләр буенча йөрү, һәрбер сыйныф белән сөйләшүгә кадәр, әлбәттә безгә кеше кирәк. Әлбәттә безнең үз мәктәбендә эшли алырлык кешеләр кирәк. Әгәр дә нидер районда, шәһәрдә үз мәктәбендә татар телле сыйныф булдырам, җыям, алар белән ничек эшләргә, аларга кануни яктан мен аларны ничек эшләргә тиешмен дигән кешеләр килеп безнең белән бергә шушы эшкә кушылсалар, без бик шат булырбыз. Безнең төп максатыбыз шул. Без инде аннан соң бу конференциядә чакырабыз галимнәрне, спикерларны, без анда баланың баш мие үсеше этаплары буенча полилингваллекның файдасы турында ата-аналарга аңлатырга телибез. Психолог киңәшләре булачак, анда безнең хокукый белгеч, юрист булачак һәм ул шулай ук менә шушы хокук бузу очраклары булганда ничек нәрсә эшләргә, ул әлбәттә инде аларга менә шушы маршрутны язып биргән микән. Сезнең төп үзегезнең эшчәнлегегез бар, үзегезнең хезмәт урыныгыз бар. Менә узган елдагы көрәш нәтиҗәсендә шушы ата-аналар төркеме барлыкка килде һәм Азатлыкка социология фәннәре докторы Гөлнар Абдрахманова интервью бирде һәм ул шушы ике төркемне чагыштырдык дип әйтә. Һәм урыс телле ата-аналар сүздән эшкә күчте дип әйтә. Татар ата-аналары кызганычка сүз белән генә шикләнделәр, инде сөйләшүләр, фикер алышлар белән генә шикләнделәр дип әйттеләр. Әлеге вакытта ниндидер этәргеч ясап буламы, чыннан да ниндидер оешма оештырып, яисә бу эшне конгресс үзенә алырга тиешме, нәрсәләр эшләргә кирәк бу очракта? Бу алдан әзерләнелгән эш иде. Бу алдан яхшылап
планлаштырылган эш иде һәм әлбәттә бу түләнелгән эш иде. Ул без энтузиазм белән, инде шундый самимилек белән эш иттек, хисләр белән эш иттек. Ә монда әзерләнелгән план, монда бар бөтен яктан ярдәм ителә торган шундый бер профессиональ эшчәнлек. Әлбәттә бу ничек хис итәм, кичкенә küçük теге нидә шикелле, әкият шикелле бар бит инде, теге слон белән слон и моська. Бездә шуның шикеллерәк. Монда бу профессионаллар, монда алар теге хиссез, эмоциисез эшлиләр, алар аның өчен акча алалар, алар башка эш белән шөгыльләнмиләр. Ә без бала карыйбыз, без гаиләбезне карыйбыз, без эшлибез һәм шунда көне-төне башка эш белән шөгыльләнәбез. Әлбәттә без Шул рәвешле булгач, алайса, димәк, ниндидер система салырга кирәк бу эшне, һәм бу дәүләт тарафыннан да ниндидер көчле ярдәм булырга тиеш, яисә иҗтимагый оешмалар белән ниндидер берләшү, ниндидер планлаштырылган эш алып барырга тиеш дип санамыйсызмы? Мин саныйм. Шәхсән мин саныйм, ничек, мәсәлән, шул конгресстан мин активрак эшләр күрергә теләр идем. Шул менә корылтай ничек эшли, безнең конгресста татар кызы Сабантуйлар, Париждан булсын, каян булсын, искиткеч бик матур әйме. Әмма татар кызы белән дә, Сабантуйлар белән дә без татар телен саклап кала алмыйбыз. Монда башка иҗтимагый, сәясирәк эш кирәк, монда активрак эш кирәк. Алардан куркып тору, куркас инде ярар, барыбер берәр качан бу бетәчәк бит инде. Анарсын шу биткәндә нәрсә турында искә төшерәчәкләр алар. Шу бәйрәмнәр турындамы? Әллә үзенең шул кылар, мәсәлән, шул депутатлар кемдер кайсы бирләре 90-нчы елларда үз өлешләрен керткәннәр, әйме? Шуналар барыбер нәрсәдер әйткән, күскәндә әйткән шикелле булдылар. Әмма алар хәзерге үзләренең авызларын йомып утырлары белән, алар бөтен эшләрен шулай сызып аттылар. Чөнки бүтән булган нәтиҗә безнең бетте. Хәзер без шул 0 дәрәҗәсенә килдек. Бүгенге көндә безнең балалар авызлары ачылганда русча беләләр, алар русча мультик карыйлар. Мультик турында сөйләшкәндә без шул Шаян ТВ-ны искә төшерәбез. Безнең бит инде 25 еллык дәүләтебез бар. Антиканалда әллә ничә булырга тиеш бит инде. Ул күптән булырга тиеш бит инде. Аның сыйфаты искиткеч булырга тиеш бит инде. Безнең балалар ул мультикларны карасын өчен. Алар бит шул YouTube-та әллә ничә татарча канал булырга тиеш бит инде. Безнең мөмкинлекләребез дә, ягъни икътисади яктан мөмкинлекләребез бар бит. Әмма ул эшләнелми. Ни өчен? Чөнки куркалармы? Чөнки кирәкмиме? Башка ниндидер мәнфәгатьләрне кайгыртып утыралармы? Алар уйланырга тиешләр. Бу чөнки бу ниндидер энтузиаст әтәнләр монда бик әйберне үзгәртә алмаячаклар. Мәсәлән, кемдер шул укытучылар, татар теле укытучылар арасында да, мәсәлән, мен аларны аңлыйм. Берәкем үзен корбан итеп, судлашып, эшеннән куылып, ниндидер скандаллар чыгарып, үзен шулай корбан иткән булса да, әгәр әлбәттә безнең ниндидер шундай халык шаукымы күтәрелеп, аны шулай яклап, пикетларга чыгып, шундый бер ниндидер нәрсәдер күтәрелеп киткән булса, бәлки нәрсәдер үзгәртә алыр. Әмма укытучылар да курка, безнең халыктан да юк. Һәм халыкны ничектер уяндырып күтәрү өчен ул бит инде сәясәт эше бит, ул бит халык эше түгел, дәүләт эше түгел, эшедер дип уйлый идем мин. Әмма берни үзгәрмәс шикелле. Әйтәсем килә, бүген көндә 90-нчы елларда бүтән ситуация, бүтән шартлар ул вакытта татар халкы өчен эшләде. Яшерен батыры түгел, ләкин хәзерге көндә татар халкы өчен шартлар икенче төрлерәк. Һәм әлбәттә инде без шул ук вакытта без үзебезнең дәүләтебездән ярдәм көтәбез. Әлбәттә, чөнки безнең җитәкчеләребез, мәсәлән, югарырак дәрәҗәдә бу мәсьәләне күтәрсәләр, әлбәттә яхшырак булыр иде. Ләкин шул ук вакытта халык та үзенең сүзен әйтергә тиеш. Кызганыч, хәзер менә мин уйлыйм инде, мин үзем менә анализлар ясыйм. Бу бәлки безнең менә шу 90-нчы еллардан килгән, ул безнең битарафлык дип әйтүдә түгел инде, менә ул үз-үзеңә ышану микән инде ул. Безнең барысы да әйбәт дип уйлап килдек без һәр вакытта. Һәм менә бу былтыргы булган вакыйгалар ул минем өчен дә көтелмәгән әйбер булды.
Мин ул әйберләрне сизә башладым ай айларында. Ләкин аңа хәтле минем менә мәсәлән үзенең андый уйлар башыма да килмәгән иде. Мәсәлән, татар теле кайчанда булса, мәктәпләрдән шушындый ихтияри дәрәҗәгә төшерелер дип. Һәм күпчелек кеше өчен бу шок булды. Һәм аны хәзерге көндә халыкның күбесе аңлап та бетерми, ни өчен шулай булганын. Ата-аналар да күбесе мәктәптә аңлап бетермиләр. Әлбәттә, бар шундый саф татарча сөйләшә торган татарлар, алар өчен мондагы Казандагы булган хәлләр алар өчен ул ниндидер бер мәсәк хәл кебек кенә тоела. Алар аңламыйлар, нәрсә белән сез көрәшәсез, нәрсәгә сез көрәшәсез дип сорыйлар. Менә бездән миннән шундый сораулар бирүче кешеләр бар. Күп кеше аңламый бу мәсьәләне хәзерге көнгә хәтле. Әлбәттә, инде без бәлки 1-2 буынны югалтырбыз, ләкин бездән соң менә булган буыннар, яшьләр, алар икенче төрлерәк фикерли. Һәм аларның мәсәлән эшчәнлеге миңа ошый. Аларга бары тик берләшергә кирәк. Һәм бу юнәлештә инде мин менә күрәм, эшләүче кешеләр бар. Әлбәттә, без үзебездә эшчәнлегебезне дәвам итәрбез, ләкин хәзерге көндә без инде кулыбыздан килгәнчә кануннарны бозмыйча бу юнәлештә эшләячәкбез. Тамчы тама тора, таш тишелә. Әкрен генә булса да без бу эшне алып барабыз.